Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда мәдәният яңалыклары тапшыруы һәм сезнең белән мин Рәмилә Хәмидуллина. Безнең иҗат төркеме бүген Татарстан нефтенең 60 еллык исемендәге шәһәр паркына килде. Монда театраль җомга проекты башланып китте. Һәм бүген без сезгә Әлмәт Татар дәүләт драма театры артистлары куйган "Кызлар килде авылга" спектакленнән иң матур мизгелләрне күрсәтербез. Bu benim birinci rollerimden birisi. Şahsen bu spektaklde men özüm çıgarmadım. Kimdir üçün oynap uşlay kirip ketken. Elvira Hadiyeva mağa oynagan idi әлеге rolni. Менә шушы ачык һавада бүген без бушлай халыкны үзебезгә тартып китерер өчен менә дигән спектакль комедиябызны тәкъдим итәбез. Ул "Кызлар килде авылга" спектакле. Һәм инде сез шушы спектакльдән чыгып, безнең нинди театр булуыбызны белеп, безгә килсәгез иде тамашачылар, без сезне көтәбез безнең театрыбызда. Һәм гомумән үзегезнең иҗатыгызда нинди яңалыклар бар? Яңалык ул әле менә яңа гына табадан төште дип әйтгәндә, халыкка әле бик күп тамашачы күрмәде. Без әле ул спектакльне тапшырдык кына, Агыйделнең аръягында спектакле. Анда минем зур бер ролем барлыкка килде. Ул туып килә, Аллага шөкер, әни образы. Шул спектакльдә сезоныбызның ачылган көнендә без сезне көтәбез. Ул 7-8 октябрь көннәре. Мин кайтып җиттем Мәстрафа. Жаным, мигәгә тагы синең уйлап тора бирәм әле. Нәрсә булды инде тагын? Нестә булды. Соң җамием сәгать 6-нчы киткән, хәзер не каладан кунаклар килеп төшәргә тора, артистлар төшәргә тора, име? Безнең бит өстәлебез, табыныбыз әзер түгел. Менә торт, помидор, кыяр, өстәләйдә булсын яды, күңелләрен эретерлек булсын әле. Улым моның белән генә эреп китәрләр микән? Ара теге безденлеклар күренмәдеме? Юк. Кара әле, әми, улым. Мин әйтәм, кала кешеләрен мунча җырлатып торган булады бит инде алар, әйме? Мунча җагып җибәрергә кирәк иде. Утанып бетеп киткән әле каһәре. Мәстрафа ул кадәр мискенләнеп тормай инде, мунча ягырга бер кошак утын җитә. Улым, җагыла сәллә кашып җагылып бетте бит инде. Урманда киселгәне жата, шуны кайтартырга бер кеше табылып булмый. Ул трактористлар белән изма инде. Бөтен нервны ашарып кырдылар. Шулай дөрес әйтәсең. Бер үзең өлгермисең шул бер нәрсәгә. Авыл хакимияте башлык итеп куйганнарына ярты ел. Куярга башка кеше юк. Әнә берсе исрек, берсе йомшак, өченчесе ялкау. Шулай. Кайда йөриләр инде бу бизнес? Rita. Мәстрафага кайнар сәлам. Сән мисез? Рәхмәт төшкере. Утаным юк дип уйларга да өлгермәдем. Күтәреп тә килгән бит. Эй балакай, рәхмәт төшкере. Устак Мәстрафа, мин бетне. Күрәзәше. Кеше ни теләгән беләм. Күрәзәше булса, әллә кашан урманнан утын китертер иде. Әйдәле, улым, хайвулла. Үзең кертеп сал әле шул утынны мунчага. Әйдәле бала. Әйдә, акчартак кына, әйдәле. Менә шушында куям. Әйдә, менә шушында. Йә, кайда йөрисез инде сүрәлешпә? Сәңсі бит үзең безне сәгать 1-гә чакырдың. Хәзер сәгать 2. Сәгать бе как раз 2:15 минут. 15 минут, ama da her sekund kadərli. Yəni şiranda klub'a hazırmı? Ey, onda iş kübeli. Niye çakırdın? Siz ne uylap? Yatasız bir tane külütünü işim. Ben bir bütünlüğü içmeyeyim. İşsen işleriydin. Mine içmeysen de işin ne var mı? Mine tutasın da şolay değilsin Emir Ağay. Tutasın da şolay değilsin. Mine kararı. Yalan yıldan sonra 18 merapriyat yürütkendim. Ondan 376 kişi gelgen. Ettu gerek, şunu bastı gerek uyuşturdum. Ülkenlerde
Koşkanı şu kağıtlarını. Менә бүгендә без әле шундай театраль җомга проекты буенча күп еллар дәвам иткән тагын бәйрәм көне безнең өчен ул безнең өчен ул беренчедән теге театраль җомга проектының үзенә күрә ачылыш көне дә. Чөнки мин бу проектның иң беренче чыгышларны шушы сәхнәдә башлаган идем. Коеп яңгыр яуган вакытларда уйнадык, салкынча көннәрдә уйнадык. Әлбәттә менә быел һава торышы бик күңелле, бик рәхәт. Күрәсез спектакль үзендә карарга менә халык та җыелган, бик күңелле. Гомумән театр тормышында нинди яңалыклар бар? Театр тормышында яңалыклар бик күп. Менә безнең театр бит инде алтын битлек номинантлары булып зур дәрәҗәләр яулап торабыз, фестивальләргә күп катнашабыз. Менә әле алда тора безнең Нәүрүз фестивале, Алла бирсә, анда барабыз бер 2-3 көннән. Әле менә Чаллыда шулай ук фестивальләр бик күп, Аллага шөкер. Театрыбыз зур үсештә. Шундай. Һәм бүген нинди спектакль тәкъдим итәсез тамашачыларга? Безнең бик күп еллар репертуарда торган бу спектакль инде без шушы театраль җомга проектында икенче тапкырын күрсәтәбез. Чөнки бер 10 ел элек без аны бер тапкыр күрсәткән. Халык бик ярата безнең бу спектакльне. Ул җырлы. Шуңа күрә паркта ял итәргә чыккан тамашачы өчен ул бигрәк тә кулай килә торган Наил Гаетбаевның "Кызлар килде авылга" спектакле. Менә бу бит Нәрсә бу? гармон турында әйтәбез. Әгәр дә менә син трактор белән таптатмасаң, Халман шул бер балык башы. Инде ярты елга бер гармун алган булыр идегез. Ой, улым, алай димә. Гармун табуы кыен түгел. Моң табуы авыр балам. Мин аны аңлыйм, Мәшкүр апа. Соң менә бу бер гармун. Яңалыкларга килгәндә без инде менә 15 май көнне үзебезнең сезоныбызны яптык һәм үзебезнең тамашачыларыбыз белән инде көзгә хәтле саубуллаштык дигәндә генә менә бәхеткә каршы Аллага шөкер без бүген ачык паркта спектаклебезне уйныйбыз, "Кызлар килде авылга" спектаклен һәм мине бу бик сөендерә, чөнки теге үзебезнең тамашачыларыбыз белән шундый зур вакытка безнең теге араларны үзергә, җипселәрне үзергә теләмәс идек һәм шуңа күрә без бүген үзебезнең тамашачыларыбызны ниһаять монда күрәбез. Гомумән иҗатыгызда үзегезнең менә шәхсән нинди яңалыкларыгыз бар? Иҗатка килгәндә инде яңалыклар без спектакльләр өстендә эшлибез. Алла бирсә икенче сезонга без үзебезнең тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Һәм быел мин институтны тәмамлыйм, диплом бирә алам инде Алла бирсә һәм бәлки җәйгә фильмда төшермен. Шундыйрак яңалыклар миндә. Бер интервьюбызда әйткән идегез, үзегезнең менә спектакль куясыгыз килә дип. Белүемчә, режиссура факультетында укыйсыз. Бу теләк чынга ашармы? Бу теләк быел инде 2 тапкыр чынга ашты. Кыш көнне мин үземнең беренче утреннигымны куйдым. Һәм инде менә театраль берләшмәләрне барысын бергә җыеп, без быел бик матур концерт күрсәттек. Ансында да мин режиссер идем. Һәм инде Алла бирсә икенче елга үземнең спектаклемне чыгарырмын дип ышанып калам. Кәүсәрия, бүген синең сумкаңда Нурания актарынып торадыр юк? Нурания? Иртә белән үзем күрдем. Алкамны мин әйтәм, шул урламадым икән. Güzel oldu. Bir heybet bulur Allah'ım verse belişli kızlar gençlikten kaytışka elbetler verdiysem koya kalganlar. Kumak kaşık çay içerdi diyeniydik bir bağlar. Алар кибеткә җикшереп киткәннәр иде. Егетләрне чакырып торасыз бәйле. Eydeniz koyunuz bana bunda üstlerinde rahatlandırıp şey içip aldık hadi eydeniz. Eyde. Allah'ım üstlerine şiva birer bütünle kurtar. Karale. Koy bana şurada utar koyuyoruz eyde. Bana şurada. Eyde kızım. Eyde. Mağdur olsun elle, rehat olsun elle. Kendi olsun elle şey içeride. Bana şurada. Tut da ola kızım. Tut da koydular şurada koydular. Bana. Nişli. Çay yanıma kız eyde. Hayırlı şarı yarar eyde. Eyde kızım. Hazır kızlar siz bana buluşursunuz yanayım mı? Eyde bana şey içeride mağdur bulur. Rahat bulur. Kendi bulur. Eyde güzel. Oldu mu mesela? Eyde güzel. Eyde güzel. Bana bana. Eyde.
Ne bu? Yılmıdayın alam, siz bunların alamı belli. Bik yaratып карыйбыз. Гел киләбез. Bu spektaкльне күргәнегез бар идеме? Benim bara yedirəm teatrda. Ну, bara bir яңадан килдем. Гомумән менә Әлмәт паркына еш киләсезме сез? Әйе, bütün бәйрәмнәргә, bütün концертларга килергә тырышабыз. Бик те яхшы. Бик те яхшы. Монда килеп уйныйлар. Ошый халык тана җыелган коронавирустан курыкмаган халык киләләр, монда карыйлар. Ну, бик те яхшы. Молодцы. Тагын нәрсә әйтәсең монда? Ну, паркта эшләүче кешеләргә бик зур рәхмәт. Алар менә шулай безнең күңелләрне тартып шатландырып торалар һәр вакытта да. Спектакльләр, менә әле концертлар булып тора. Бу минем уйлавымча Россиядә мондый тәртип бер кадәр юк торды дип уйлыйм мин. Чөнки безнең парк ул бик тәртипле балык, бик уңайлы парк. Sizin maşinalarınız var mısın? Miniki var. Dinamarka. Hadiler olsun. Daçılarınız? Bizning baqşalar bu 45 suty. Nuraniye gidetmeyin de yigitlerine. Baş sorular bir prosayın şunda. Afrika'da siz bana ne говорили, но bilmezsiniz mi ki? Әхтәм, алып берем шуңа, бәринчә. Ne Ertem ulan iyi. Ne kirek bit? Verince kirek Rayla kızıma. Benim böyle kentliklerine senden gözüm çıkıp duradı yol. Kentlik kirektim. İşitmedin mi? Yok işitmedim. Var mı ne? Пожалуйста. Hayrola. Gafıytınız. Sizin oğulda bir Robert isimli yigit yok mu? Robert? Robert isimli yigit. Yok yok köpek. Kızım ne? Yok bir neydiler Robert isimli yigit yok bizim oğulda. Yukarı şu akay kız kıysamlardan bu yaşlık balaylarından başka. Ya Nuraniye, bizning avul şolı mısın sizge? Bik aşın. Siz bana yılga bu yılının kurslarınızı. Kursatınız, kurarımız. Sınav üstü ben kursettim. Kursatın elini. Kışmaya kızım, ağzını açıp kalasın beni alıp gitti. Yarar. Kesin işte, uzunuz korarız yarına. Başımda taldı, estağfirullah kayıp. Eyle iştirak verdi üstünde, eyle balalar. Kayalı, samavarlı bizim balam eyle. Eyle iştirak. Eyle, bundan kırınız, bakşağa jarayım bak. Bakşağa, eyle. Ertem, siz bayanız mı? Әйе, So'nggi mahovat jirini bilasizmi? әлбәттә беләм. Amin Jeronito. Belip durumuz. Bizim avulda kompozitör o. Kim alo? Shostakovich. Sen kimligini bilganmi? Kompozitor? Mening bir qo'shiqda tirik kompozitor ko'rganim yo'q hali. Ey, kompozitor! Klubun edirman da senga. Navsariya. Oraya. O'z-o'zine qo'shibdilar. Neyse ama kompozitör kerak ishqishtiga. Amin. Nasılsın? Amin. Amin. Asıl xiyal işimiz. Amin.
Ana bizim avulga gelip birer renkli yigit tavırmın dep hıyallanasın. Bilip dur, korklar gına aybet bulan. Мен қорт керекми? Білесіңбі, мен болда бөгет сізді бір егіттен қуат алышқан едім. Неге отқанды тоққан болсам, мен ақтапқан болдым. Мен кейін отқанды болсын. Ай! Сән тағында екеуінде қалып тұрғешесіз. Қарайлы бригадир, клубың бит бүтінлей әсір түгіл сізді бит қарнында yok екен. Бар иде, бірсі yol ортасына шығарып трактор біле таптапты сволочь. Анымсына не болған? Аңа тиерге ярамыз. Ник, әйкәл түгілдір бит. Аңа тиерге бір кімнен де хақы yok, мәз орасын солай дейді. Так, егіттер алып қойызалы бұстайларына бізге тез гіне репетиция сабалыра еді. Тез! Татар тілін үстіруге де бик әйбәттір деп ойлаймын енді халық жиыла, қараушылар бик көп. Татарша шундай спектакльләр болуы үшін біз бик шат. Міне халыққа қарайын, татарлар бик, татар тілін үстіруге бұл әйбәт шарадыр деп ойлаймын енді. Так, қарайлы бригадир, сенің бит клубың бүтінлей әзір түгіл. Залда, сәхнеде, от бар ма ешмаса? Bulur. Etkəş bulur, mənə kursa olğa gitdilər, qadır qarmada darlaşır. Demək, bizning Nuraliya deyişi bo'lib chiqaydi. Әйе. Igorog'iz deyishinikini aşab turashu. Tak, brigadier, sen bundan kızlarına bir orasın, qara birgachimizga ko'plar kelamiz. Qaydan qo'ygan bo'ling. Ko'pga qaydan qo'ygan bo'laydi. Otur beri otur. Ostila şalmimin bular bilen. Balalar. Ey balamiz da benim Nuraniye kızım. Ey balamiz. Birisi şiysek eydeme canım. Sen bunda koca kişi hazır. Şurada soğuk havalarda gına bir geybetlep çoğu balalı. Birisi şiysek balam mı ne sevmem. Öyle kış eydeceğim. Yeme. Bir birisi şiysek hayvallah. Baralı. Allah saklasın eyle. Tizgine İbrahim Ağabey'e var da minni alıp geliyeme. Metruşkalarla haybetle beyle koyam diyen ile kulaklarımı sündürgüm. Bak İbrahim'ı da yetişesizlik diyeme. Kızlar, munşa hazır ezir bula. Varayım da sizi şokırımın nasıl yarayım. Uzak şu an nağız eyde gideydi. Ey canlarım. Hayvallah, sen tezgene kılıp başyama anda utlu qara zolda sahnada yol titip tursun ya. Kızlarının maşinasında unutma ya. Kınarı sen ayaktar, sen de kılıp başyama anda bilet satılgan mı, garmon getirilgen mi, barısında qarab tertipke salgan mı? Ben tezgene kontorga kirip çıkan da hadi kelip çıkayım. Abi yerine sürüyorsun. Jigitler. Baka. Sağ olun. Hoşsunuz, haydi hoş. Buldu canlarım buldu. Vallahi aşıkır bəxtiniz var iken bulmuşam uygurdu benim kızlarım. Bana güzel kızlar jiyinimiz birgeleşip kırılmazsın değil mi? İkişer gelip buluşamız belirkey. Sina. Biz gittik. Koyak sularına koyak korsalarına kusedim. Eyde, şimdi şehir kişilerinin başları şampunları bulmayın. Vakit su verdiler bu Концерт я первый раз вижу, но эти вот спектакли, а концерты слушаю частенько. Мне очень нравится, потому что, наверное, уже и возраст, наверное, скорее всего, позволяет слушать те концерты, которые сейчас проводятся. И молодежь, конечно, слушает, и танцую. Я тоже там танцую и стараюсь поддерживать себя в форме, поэтому концерты мне здесь всегда нравятся. Niye sen olay değilsin? Sənət kişisi bir ul şunday. Akşalara vurmayın. Onысы şulaydı. Emme şokşada mı? Elinde. Ruhi baylıkta. Ruhi baylıkta? Sinlerse, kızımlar şulayın. Avuldan avulga ruhi baylık yürütedir misin? Akşa yürütedir mi? Esin ruhi baylık gitsin. Yuğuydu duracı. Akşada ol. Kişiye ivaldan ruhi baylığı. Hem mehabbet girek. Mehabbet yolun. Var, Nuraniye var. Mine sen bana aşıysın ki
Ошол мәхәббәт түгел. Әкренләп, мәхәббәткә үрләү. Мәхәббәт бит ул рухи бер дәмлек. Менә берәү шәхси бийсен, шулаймы? Минем бит хыялым бар иде. Айдар сау белән төзергә. Менә син күз алдына китеп. Ире гармунда уйный, хатыны бии, малайлары скрипкада, кызлары җырлый, Шуның белән тапшырыбыз ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.